الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булып җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түләбән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга намазларына мәчетләргә җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, инде бүгенге хөтбәдә шул ук бер үк э, сүзне ул теманы берничә тапкыр сөйләгән идек, тагын бер тапкыр аны искә төшерәбез. Ул инде төшенкелек турында. Ни өчен бу теманы һаман сөйлибез, җәмәгать? Чөнки бүгенге көндә менә ул күренеш бик киң таралган. Хәтта мусульманнар арасында да. Ул инде тормышта төрлечә күренергә мөмкин. Кемдер теге бу дөньядан туйган була, битараф була. Кемдер ничектер теге йокысын югалта, ашау теләген югалта, кемнеңдер күңелендә тынычсызлык урнаша, курку хисләре урнаша. Менә шул күренешләр ул инде төшенкелеккә бирү дигән әйбер. Андый кешеләр инде җәмәгать мусульманнар арасында да әз түгел дип әйтеп була. Мәчеткә дә киләләр ул сораулар белән, телефоннан да шалтыраталар. Менә нишләргә микән безгә, ничек бу хәлдән чыгарга микән? Һәм инде җәмәгать асыл сәбәп монда нәрсәдә? Ул инде иманның зәгыйфьлегендә. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә иман бирде. Бу Аллаһ Тәгалә бер зур бүләге безнең өчен. Аллаһ Тәгалә безгә Коръән китабын бирде. Аллаһ Тәгалә безгә ислам динен бирде. Менә шул әйберләргә таянып, кеше инде андый хәлгә калырга тиеш түгел, калса да, ул хәлдән инде чыгу юлларын белергә тиеш. Инде иң беренчедән җәмәгать без әйтәбез, менә бу очракларда күбрәк Коръән укырга. Гарәп телендә кемдер әйтә, мин аны барыбер аңламыйм, ләкин җәмәгать аңламасак та, ул Коръәннең шундый Аллаһ Тәгалә бер теге көч биргән, без гарәп телендә укыганда барыбер күңелебезгә тынычлык керә. Ләкин аны даими рәвештә укырга кирәк. Кайбер вакытларда кеше шулай, туктале, менә Коръән укырга дип әйткәннәр иде. Аннары әйтә, мин инде укыдым, барыбер теге бер нинди үзгәреш сизмәдем. Укыйм, укыйм, күңелгә әллә нинди тынычлык керми дип. Бу инде җәмәгать моны теге бер-ике генә тапкыр бәлки укырга җитмәс, аны инде даими рәвештә укып торырга кирәк. Көненә ярты битме, көненә бер битме, ул инде теге шундый авыр хәлдә кешегә генә түгел, һәрбер кешегә, һәрбер мусульманнарга ул эшне эшләргә кирәк. Менә хәзер Алла бирсә Рамазан килеп җитә. Рамазанда инде Коръәнгә аерым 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 игътибар итәбез. Хатымнар кылабыз, мәчетләрдә укыйбыз, таравихларда катнашабыз. Аннан Рамазан үткәч, яңадан шул ук теге хәлгә кайтабыз. Атнага бер тапкыр ачса кайсабыз, җомга көнендә теге Кәһф сүрәсен укыйм әле дип, инде ачмасак бөтенләй дә ачмыйбыз бәлки. Менә нәрсә ул җәмәгать шул Коръәнне укуны инде һәр вакытта күз алдыбызда тотарга кирәк. Кем әле өйрәнмәде, менә мәчеткә килеп өйрәнсен. Кем инде өйрәнгән, инде һәр вакытта укып торсын. Икенче киңәш җәмәгать, икенче киңәш инде шул зикерләр әйтү. Зикерләр әйтү, шул э, теге сүзләр турында онытмау һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә аның турында безгә әйтә. Бакара сүрәсенең 156-157 аятләрдә Аллазина иза асабатхум мусибатун калу инна лиллахи ва инна илейхи раҗиун. Алар шундый кешеләр ди, аларга бер мусиба, бер теге авырлык, бер хәсрәт, бер сынау килсә, алар нәрсә дип әйтәләр? Инна лиллахи. Дөреслектә без Аллаһ Тәгаләнеке. Без Аллаһ Тәгаләнеке. Аллаһ Тәгалә безнең хуҗа. Безнең акчабызга да, безнең тәнебезгә дә, безнең сәламәтлеккә дә, хәтта безнең фикерләребезгә дә Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә хуҗа. Бөтен нәрсәгә Аллаһ Тәгалә хуҗа. Һәм шуны кеше әйтә, инна лиллахи. Без Аллаһ Тәгаләнеке. Аннары ва инна иләйхи раҗиун. Һәм дөреслектә без башыбызда аның каршына кайтачакбыз. Кыямәт көне киләчәк. Кыямәттә асыл тормыш кыямәттә булачак. Монда нинди кайгы төшсә дә бу дөньяда, әйе, бу дөньяда яшәгәндә без аны бик авыр күрәбез. Ләкин ахирәттә җәмәгать ул безнең бәлки исебезгә бөтенләй төшмәс ул сынаулар. Кыямәт көне башлангач. Аннары Аллаһ Тәгалә генә искә төшерә. Үлчәүгә салып. Һәм әгәр дә без сабырсызлык күрсәтсәк, үлчәүнең сул ягында була ул сынау. Әгәр дә без сабырлык күрсәтсәк, ризалык, канәгатьлек күрсәтсәк, инна лиллахи ва инна илайхи раҗиун чын күңелдән әйтсәк, ул вакытта ул сынаулар мизанның үлчәүнең уң ягында булачак. Авырлыгы. Ул инде бездән тора. Аллаһ Тәгалә безгә җибәреп тора һәм без сайлыйбыз. Менә ул сынауны сул якка салыргамы үлчәүнең яки уң якка салыргамы? Бездә сайлау, бездә ихтияр бар. Аннары Аллаһ Тәгалә шул 157 аятта дәвам итә. Улаика алейхим салавату мин раббихим. Менә шул кешеләргә ди. Шул менә сүзне әйткән кешеләргә, шул фикерне күңелдә тоткан кешеләргә, аларга ди салавату мин раббихим. Аларның Раббыларыннан салават дигән сүз теге бәрәкәт. Аллаһтан бәрәкәте. Күп бәрәкәтләр тиге, бер генә түгел, салаватун дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Бөтен яктан кешегә аннары төрле-төрле яклардан теге җиңеллек килә башлый. Ва рахматун һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәте. Ва улайка хумул муһтадун. Һәм шул кешеләр ди туры юлда булачаклар. Менә алар туры юлдан баручылар. Һәм туры юл дигән сүз җәмәгать менә бу сынаудан чыгу юлын да күрү. Шуны әйтә алсак, инна лиллахи ва инна илайхи раҗиун, кешегә теге аннары күңеленә килә фикер, ничек бу сынаудан дөрес итеп чыгарга. Туры юл табачаклар, чыгу юлларын. Аннары шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә Юнус пәйгамбәрнең хәлен искә төшерә. Ничек ул теге хут зур балыкның авызына кереп утырганда, эчендә булганда, караңгылыкта булганда нәрсә диде? Ла илаһа илля ант. Синнән башка ди, я Раббым, илаһ юк. Сүбхәнәкә. Син бөтен кимчелекләрдән син пак ди. Инни кунту мина залимин. Ә мин ди, мин үзем, мин ди залим кешеләрдән булдым ди. Залим кешеләр кем ул? Шул, шул гөнаһ хата кылучы кешеләр. Золымлык нәрсәгә кылдылар? Үз-үзләренә золымлык кылдылар. Үзләренең җаннарына, үзләренең күңелләренә золымлык кылдылар. Инни кунту мина залимин. Дөреслектә мин ди шул залим кешеләрдән булдым ди. Әнбия сүрәсенең бу 87 аятта Аллаһ Тәгалә безгә Юнус пәйгамбәрнең сүзләрен мисал иттереп китерә. Менә шул сүздән дә әйтеп торсак бик яхшы. Менә кайдыр машинага утырабызмы, э, кайдыр урамда барабызмы, кайдыр бер теге нәрсәдер бер чиратта утырып торабызмы. Шул кулга тасбих алабыз да инна лиллахи ва инна илайхи раҗиун. Инна лиллахи ва инна илайхи раҗиун. Инна лиллахи ва инна илайхи раҗиун шул тасбих тартып утырабыз мәсәлән. Яки шул ла илаһа илля анта субханака инни кунту миназ залимин. Ла илаһа илля анта субханака инни кунту миназ залимин. Менә шул сүзне әйтеп утырабыз. Менә бу аерым зикерләр, кайсыларны Аллаһ Тәгалә шул Коръәндә истә искә алды һәм кайсылар менә шул авыр хәлдә калган вакытта әйтелә торган сүзләр. Әй, зикерләр күп анда. Аллаһу Акбар да әйтеп торсак, Әлхәмдүлилләһ дип әйтеп тә торсак, Субханалла дип әйтеп торсак, ансы да бик яхшы. Ләкин менә бу сүзләр аеруча менә шул авыр хәлдә калган әйтелә торган сүзләр, зикерләр. Тагын бер өченче киңәш җәмәгать бу очракларда инде дога көчен онытмау. Һәр вакытта Аллаһ Тәгаләдән инде сорап тору, я Раббым, миңа бу хәлдән чыгарга насыйп ит. Я Раббым, тәнемә сәламәтлек, җаннарыма тынычлык сал. Я Раббым, менә бу хәлгә, төшенкелеккә мине калдырма дип, инде менә шул сүзләрне әйтеп торсак та яхшы була. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаху алейхи ва сәлам шул яктан безгә мисал күрсәтте. Аның аерым бер догасы бар. Ул инде дога күп җирләрдә, күп китапларда искә алына. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаху алейхи сәлам риваятлар буенча иртә саен аны әйтеп тора иде. Иртәнге вакытта көн башлангач, шул иртәнге намаздан соңмы, шул духа намаздан соңмы, пәйгамбәребез менә шул саллаллаху алейхи вәсәлләм доганы әйтеп тора торган булган. Аллахумма инни а'узукум а'узу бика минал хамми вал хазни вал хазани. Я Раббым, дөреслектә мин синнән саклау сорыйм ди. Синнән саклау сорыйм, сиңа сыгынам ди. Минал хамми бер кайгыдан, Бер борчудан. Вәл хазани. Хазани дигән сүз ул инде теге бер хәсрәттән. Шулай борчу, хәсрәт, э, төшенкелек бөтенесе шул сүзгә керә тәрҗемәләре. Вәл аҗзи һәм бер көчсезлектән, хәл булмаудан. Вәл кәсәли һәм ялкаулыктан. Менә шул бөтен төшенкелекнең күренешләре. Борчу, ялкаулык, хәлсезлек, э, теге э, хәсрәтләнү, бөтенесе менә шул догага кергән. Аллаһ Тәгалә э, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгаләдән сорап, менә шул әйберләрдән саклауны сорый. Иртә саен шуны сорый торган булган. Аннары вәл бухли һәм ди саранлыктан, вәл җубни һәм ди куркудан, вә далагыддайни һәм ди әҗәт кулы булудан. Вә галәбәти риҗали һәм кешеләр кимсетүеннән ди. Шул әйберләрдән мине сакла ди. Менә шул әйберләрне Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи вәсәлләм инде аеруча искә алган. Һәм инде менә без үз сүзебез үз сүзебез белән дә әйтсәк була, һәм инде менә шул доганы өйрәнеп, туктале бу миңа кирәк, Пәйгамбәребезнең саллаллаху алейһи вәсәлләм сөннәте, бәлки файдасын күрермен дип, менә бу доганы алабыз да, шул доганы өйрәнеп куябыз. Аеруча теге бер э, сәбәп булсын безгә менә мондый хәлдән чыгар өчен. Һәм тагын бер киңәш җәмәгать, ул инде бөтен теге шул кайгыларда булганда бер э, мәшәкатьләрдә булсынмы, бүтән яклардан киңәш, ул инде э, теге бер э, яхшы, изге, иманлы кешеләр белән бергә булу күбрәк, аралашу. Чөнки без менә шулай тормышны алып барганда төрле җирләрдә булабыз, төрле урыннарда эшлибез, төрле кешеләр белән очрашып торабыз, аралашабыз, сөйләшәбез һәм менә ул кешеләрнең сүзләрен, тормышларының рәвешләрен ишетеп, тыңлап, инде безнең күңелгә кереп китә ул аларның фикерләре. Күп кеше менә шулай иманы булмаса яки э, шул диннән бик ерак кеше булса, аның телендә һәр вакытта менә шул э, дөньяның, тормышның бер теге э, хәсрәт ягын искә төшерү. Менә бу килеп чыкты, менә тегесе килеп чыкты, менә бөтенесе начар бара бу дөньяда, менә шулай гаиләдә каршылык килеп чыкты, менә туганнар белән шундый теге арага бер бызым керде дип инде шундый сүзләрне сөйләп торгач, кеше үзе бер нәрсә сөйләмәсә дә, ул аның күңеленә керә. Эй, туктале, минем дә шулай бит. Эй, туктале, мин дә бит шундый хәлдә. Эй, тукта, минем дә бит тормышым начар икән дип, менә шул якка карый башлый. Үзе сизмәгән хәлдә дә ул аны теге. Ул башта бәлки бер-ике көн э, шулай э, күңелдә булган иманы каршы тора ул сүзләргә. Юк, алай түгел, юк, ул дөрес түгел. Аннары әкрен, әкрен, әкрен генә менә ул як, э, җиңә башлый. Һәм инде менә безгә шул якка каршы торыр өчен кирәк күбрәк менә шул изге кешеләр белән бергә булырга. Намазга йөрүчеләргә, мәчетләргә йөрүчеләр белән бергә дәресләрдә катнашу, менә шул җәмәгать намазларына килү, анда э, ястү намазы булсынмы, илә намазы булсынмы, иртәнге намаз булсынмы, кайсы намазга туры килә, күбрәк намазларга килгән саен инде менә шул кешеләр белән аралашу. Анда бер теге сәбәп табып, кайдыр бергә җыелышу, бер мәҗлес җыюмы, бергәләшеп бер шундый очрашу оештырумы, менә ул нәрсәләр һәр вакытта булып торырга тиеш. Теге э, бер яктан гына булмасын безгә менә шундый күңелебезгә информация шул имансыз ерак кешеләрдән, мәсәлән, кайда бер җирдә эшләсәк, бер урында аралашсак. Ә менә икенче яктан да булсын һәм ул икенче ягы менә иман ягы, тугрылык ягы ул инде күбрәк булсын. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә аның турында Я әйюһәлләзина аману такуллаһа ва куну ма'ас садикин. Эй сез иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тәкъвалы булыгыз, ди Аллаһ Тәгалә. Ва куну ма'ас садикин. Һәм тугры кешеләр белән бергә булыгыз, ди Аллаһ Тәгалә. Әмер итә безгә куну. Теге э, шул нәрсәләрне тырышыгыз булдырырга ди. Теләк буенча гына түгел, ә хәтта менә бер аерым тырышлык салып, куну ма'ас садикин, тугры кешеләр белән, дөрес кешеләр белән бергә булыгыз, ди Аллаһ Тәгалә. Безгә Коръәндә шундый әмерләр бирә. Шуңа күрә менә ул әйберләрне эшләсәк, инде Алла бирсә, э, мусульманнар буларак, шул Аллаһ Тәгаләнең э, барлыгын тагын бер тапкыр белеп, тагын бер тапкыр искә төшереп, инде менә шул хәлдән Аллаһ Тәгалә җиңеллек белән, хәерлек белән башыбызга да чыгып, шул хәлгә калмаска насыйп итсен. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم نفعنا وإياكم بالآية وذكر الحكيم إنه هو جواد كريم وسميع الدعاء. الله.